4-нче бүлек. Туктамыш ханның Субраны тулгатып, идегәйне сынаганы. Жырау балны ішкәндә, бал бирәккә төшкәндә, Туктамышка яна әйтте. Иделдә булды илле хан, жайыкта булды ялгыз хан. Ире ханның уагы, уак ханның иресе, карт бабаңда хан иде. Алымыз синнән аз иде, бирimiz синнән күп иде. Тулгада тулга дисез, жырлада жырла дисез. Ни жырлайык сезләргә, ни бирерсез безләргә. Туктамыш хан анда әйтте. Ала кара кыштун бирим мин сиңа. Сайлап алып кияр булсаң жыраушым, кыңгыраулы күк каршыга бирим. Күл кыдырып сөяр булсаң жыраушым, алпанда тилпән йөгертеп, адымын җиргә куыртып, аргамак ат бирим. Камчы тартмый менәр булсаң жыраушым, ханакадан артык ару бар. Күнәкәдән артык сылу бар. Аны да алып бирим. Уң җиреңдә ултыртып, аркасыннан сөяр булсаң жыраушым, аякшым булып утырган, анауда торган кыбыгыл, аның да нинди ир икәнен әйтеп тә бирер булсаң жыраушым. Азамат ир Туктамыш Субрадайын жырауның иңсәсенә кара самур тун бирде. Уң кулыннан бер сараяк бал бирде. Сыпра сынлы суп жырау. Сараякны алгаштын. Аны авызына алмастан идегәй белән Җанбайны кашына ымлап алдырып, Киң Җанбайның йөзенә сорау биреп аны әйтте. Бездән бурын заманда Тунику атлы хан үтте. Яу булганга яу булды, ил булганга ил булды. Улы ханның уагы, уак ханның улысы Туникуга баш иде. Тунику күктән ашканда, Кытай йортын басканда, аның улы вәзире Таттырыны Кылатай далада табып бер бала Тарун булып үстерде. Югалчы бала ир булды, озакта үтми яу булды. Таттырынын кузгатып, Туникыны каулады. Туникының тахтына Кылатайны хан итте. Хан булгансың Кылатай. Югалчы үскән баланың кырсак башын чаптырып, Туникуны кайтарды. Сорау бирәм, улы би, кайсы дөрес эшләде? Камалның улы Киң Җанбай җавап биреп аны әйтте. Аккалада уйга бай, йорт агасы Субратай, 195 яшәдең, күпне күреп байкадың, күпне белеп сөйләдең, синнән кала мин байгыш әйтеп ни әйтим. Азамат ир Кылатай яман юлга басмады. Хан булгансың сарайда, югалчыны үтереп, Тунику данын саклады. Сыпра сынлы Субра идегәйгә карап анда әйтте. Як түбәгә баш егет, яшың 30-га җитмәен, 9 йортка дан булдың, Азамат ир кыбыгыл, төпчек атаң белмимен. 3 Азамат әңгәмәсен байкап күрсәт, ни булгай. Анда әйтте идегәй. Аккалада уйга бай, йорт агасы Субратай, 195 яшәдең, азау тешең ашадың, күпне күреп байкадың, югалчы үскән батырның аты иде Тимертау. Аның атын әйтмәдең. Йорттан аны яшердең. Убалың кая куярсың? Өнендә булды 8 хан, улы ханның уагы, уак ханның улысы Туникага баш иде. Тунику күккә ашкансың, Кытай йортын баскансың, үзен күккә ашырган
yurtuna qing'ir qaradi. Yurti fervan bulmadı. Güçlüsü kul biledi, güçsüzü zar ingredi. Kökке aşkan tuniku yurtuna közün salmadı. Yugalşı üsken Timirtau yurtның zarın oңladı. Yul tapmayın adaşkan şalpı yurtka yol buldu. Şalpı yurtны kuzgatıp tunikunu qavladı. Yurtka közün salmagan tunikunu qavlauşı Timirtau dürüs işledi. Yurtның uyun bayqamay, Timirtau sözün tыңlamay. Sın bitlegen sıranday, mılжырап yergen Kılatay, Timirtau başın şaptırıp ubal yalgış işledi. Minim bilgenim şul, dedi. Cevap sözün olgaçtın, sınap bir qarap turgaçtan, ülken jırau subra idigeyni jiplep onda aytdı. Yaşjilikte may bula. Akılı uyga bay bula. Jiligine may tulgan, aklın uyga bay bulgan. Onu aytip subra, sarı balını köterip, idigey bilen Canbayga tulgay berip yine aytdı. Ey sarı bal, sarı bal, sarı balını kim içer? İkin birge kelgende koysıgız batır ir bulsa, alıp da alıp şul içer. İdigey dastanından üzüklerini Rabit Batullah okudu.